Эфирда яңалыклар вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Әлмәттә бакчачылык ширкәтләре җитәкчеләренең җыелышлары узды. Түбән Мактама музейында яңартылган экспозиция ачылды. Нефтчеләр бөгелмә укучыларының теләкләрен тормышка ашыра. Әлмәттә республиканың көньяк көнчыгыш җирлегендә урнашкан район һәм шәһәрләр бакчачылык ширкәтенең җитәкчеләре җыелды. Кешенең гомерен озайта, истәлен байыта торган социаль мөһим юнәлеш хакында алдагы минутларда сөйләрбез. Бүген Татарстанда 1 миллионнан артык бакчачы бар. Республиканың дәүләт советында аларны кайгыртып кануннарда кабул ителә. 2017 елдан башлап без ел сайын безнең бакчачыларыбызга аларга 550 миллион күләмендә турыдан-туры бюджет акчасы бирелә. Һәм инде әйтергә кирәк 1:2 исәбеннән монда инде хәзер яңадан өстәмә хөкүмәт менә безнең хөкүмәтебез шушындагы юл салганда калган эшләргә менә шушындый эшләрне башкарабыз. Әлмәт җирлегендә узган очрашу мөһим ди биргә җыелганнар. Алар өстәлләребезне үзебез җитештергән ризык белән тулыландыру, балаларны эшкә өйрәтү кебек мәсьәләләрне шишу ягыннан бакчаларыбыз булуы уңайлы булуны искәртте. Сүз уңаеннан бүген барлыгы 23 районда бакчачылык ширкәтләре бар. Әлмәттәге бара торган менә яңа алым мин күңелемә бик ошаганы шунысы, менә моның районның һәм шәһәрнең җитәкчесе безнең Тимур Дмитриевич, һәм инде безнең менә Айнур безнең шәһәрнең башкарма комитеты рәисе Айнур Расимович менә шушылай итеп хөкүмәт дә шушындагы җирле үзидарә хуҗалары шушыңа игътибарлы булуы, бу калган районнарга, калган шәһәрләргә дә миңа калса зур мисал. Шул ук вакытта ташландык хәлдә булган хуҗасыз, инфраструктурасыз бакчалар мәсьәләсендә уртага салып сөйләштеләр. Яңарыш чорына кергәндә, җирнең дә кадере артканда, беркемгә кирәк булмаган биналар матур шәһәрләребезне бизәми икәнне ассызыкладылар. Бүгенге җыелыш кебек чараларда кызыклы фикерләр яңгыравын, мондый очрашулар һәрбер район һәм шәһәрдә кирәклеген белдерделәр. Бакчачылык белән шөгыльләнә торган кешеләр, аларның 90% менә шушы мәсьәләләрне хәл иткән чиракта үзләренең хайран мәсьәләләрен семья бюджетында да, аннан соң инде ничек итеп ял мәсьәләләрендә ул кешенең гомерен дә озайта, өстәлендә байта торган. Миңа калса менә зур ул хөкүмәт тарафыннан да һәм әйтим мин, ул инде безнең Россия Федерациясының федераль законында да билгеләп үтелгән. Бу социаль яктан аеруча мөһим юнәлеш. Лина Хәсәншина, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Түбән Мактамада музейның яңартылган экспозициясын ачу тантанасы узды. Аның кысаларында кунаклар өчен интерактив экскурсия үткәрделәр. Музей тарихы турында сөйләделәр. Ивушка ансамбле чыгышы астында татарларның борынгы гырыф-гадәте булган чәй эчү юласын оештырдылар. Тулырак Алсу Нуриева сөйләячәк. Наш музей распахнул свои двери для посетителей в далеком 1998 году. Яңартылган музей заллары экспозицияны концептуаль рәвештә киңәйтергә, тәкъдим ителгән әйберләр санын арттырырга, аны кунаклар өчен уңайлырак итәргә мөмкинлек бирә. Мәсәлән, беренче зал татар кунакчылыгына багышланган. Ул кунакларны татар халкының гореф-гадәтләре һәм мәдәнияте белән таныштыра. Тагын яңартылган залларның берсендә очрашулар, квестлар һәм тематик кичәләр өчен урын җиһазландырылган. Современный музей, он предполагает не только монолог с посетителями, но и диалог. Мы будем проводить больше интерактивных экскурсий, мастер-классов. То есть максимально мы планируем взаимодействовать с гостями музея. Хөрмәтле кунакларның берсе атказанган мәдәният хезмәткәре, музейга нигез салучы Галия Бану Мәүлетбаева. Нәкъ менә аның җиңел кулы белән музей өчен материал җыю эше башланган. Хәзерге вакытта фондларда 3000 ярымнан артык экспонат бар. Инде без үткәннәрне барлап, менә шуларны искә алып, безнең үткәнебез, ул бүгенге көнебез һәм киләчәгебез. Без шуларны искә алып, алардан үрнәк алып яшәсәк, без һичшиксез үзебезнең тормышта үзебезнең туры юлны табарбыз, үзебезнең кыйблабыз белән матур итеп яшәрбез. Кунаклар өчен интерактив экскурсия үткәрделәр, музей тарихы турында сөйләделәр һәм Түбән Мактама Ивушка ансамбленең концерт программасы астында кунаклар өчен чәй эчү оештырдылар.
Мне очень понравилось сегодняшнее мероприятие в музее. Очень нравится мне зал «Истоки», в котором мы сегодня узнали о быте нашего народа. Вообще я считаю, что у каждого человека каждый день должен быть с познавательным моментом. Вот именно приходя в музей, здесь можно получить такие интересные познавательные моменты. Уздырылачак чаралар турында мәгълүматны музейның социаль шелтәрләрендә белергә мөмкин. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Күчәлмәт телекомпаниясе. Теләкләр чыршысы акциясы кысаларында Бөгелмә районы Сокольский физик мөмкинлеге шикле балалар интернат мәктәбендә тәрбияләнүчеләр Октөбә бистәсендә от спорты мәктәбендә булдылар. Әлеге акцияны оештыручы Татнефть хәйрия фонды. Укучыларны от спорты мәктәбе директоры Денис Ломакин каршы алды. Ул балаларны укыту бүлмәсе белән таныштырды. Спорт мәктәбе казанышлары турында җентекләп сөйләде. Куркынычсызлык кагыйдәләре хакында аңлатты. Но почему говорят, к лошади нельзя подходить сзади? Это самая важная техника безопасности. Потому что вот заднюю часть она чуть-чуть не просматривает. Из-за этого лошадь может пнуть. Ат уникаль хайван. Ул кешегә бик нык ияләшә, игелекне аңлый белә. Балалар атлар белән танышып, үзләре өчен кызыклы мәгълүматлар алдылар. Атларны сыйпап һәм ашатып та карадылар. Огромное спасибо, конечно. Хәйрия фондына бик зур рәхмәт. Ул безгә шундый мөмкинлек бирде. Бүген безнең балалар бирегә килделәр, экскурсия оештырылды. Бик зур рәхмәт. Минем уйлавымча, бүген олуг хисләр кичердек. Я думаю, эмоции у нас непередаваемые. Әлбәттә, спорт мәктәбендә заманча мөмкинлекләр тудыруда Татнефть компаниясының роле зур. Бүген балалар атларны менә шундый шөгыль вакытында да күрә алдылар. Әлеге мөмкинлек Татнефть компаниясе ярдәме белән булдырылган. Балалар татар токымлы атларда йөрделәр. Атларның исемнәре Ләйлә һәм Амур. Беренче булып ат өстенә Максим Тимин утырды. Ул өйдән торып белем ала, 3нче сыйныфта укый. Монда әнисе белән бергәләп килгән. Мы благодарны, что есть такая возможность. Без Максимга шундый мөмкинлекләр булуына рәхмәтле. Аңа бик ошады. Тагын йөгереп узарга теләр идем, ди ул. Но хотел бы еще бегом прокатиться, говорит, да? Сегодня, получается... Бүген без монда атларда йөрергә килдек. Миңа бик ошады. Мне понравилось. Мне 12 лет. Миңа 12 яшь. Мин кечкенә вакыттан ук атларда йөрдем. Бу бик күңелле иде. Атлар бик матур, шаян да, шул ук вакытта мөлаем да. Веселые, а также красивые. Соңгы елларда ат спорты мәктәбе бик актив үсеш ала. Бүгенге көндә биредә 30лап бала ипотерапия белән шөгыльләнә. Очень много проходит экскурсии, так скажем. Мы работаем с молодежным центром. Экскурсияләр бик күп үтә. Без азнакы яшьләре үзәге белән бергәләп эшлибез. Ел агымында 700-гә якын бала килә. Һәм җәйге чорда экскурсияләр тагын да күбәя. Сюда к бабушкам, дедушкам приезжает. В летний период у нас очень большая загрузка здесь по экскурсиям. Яңа ел алдыннан теләкләр кабул булды. Балалар экскурсиядан зур канәгатьләнү алды. Илмир Шәрифуллин, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүген Татнефть спорт комплексы 200-гә якын баланың җыелу урынына әверелде. Бирдә шәһәрнең 3-4 сыйныф укучылары кәефләрен күтәрде һәм җитезлектә сынаша алды. Волейбол бәйрәме белән ләззәтләнүчеләрне без дә күреп кайттык. Быел Әлмәт волейбол федерациясе оешуга 20 ел. Татнефть компаниясе ярдәме белән колабызның төрле буын вәкиле әлеге спортка якыная, осталыгын арттыра, ярышларда катнаша ала. ПАО «Татнефть» помогает нам во всех наших началах, выездах, вообще в работе в нашей полностью. И мы стараемся развиваться в детском направлении очень сильно, поддерживаем также ветеранское направление, взрослое направление. Участвуем в различных соревнованиях, проводим свои турниры. Также развиваем тренерский состав. Әлеге кызыклы стартлар балаларның үсешен күрү, волейболга булмаса, спорт һәм сәламәт яшәү рәвешенә башлангыч сыйныф укучыларын җәлеп итүне максат итә. Төрле биремнәр һәм эстафеталардан торган программа беркемне дә битараф калдырмады. Мәктәбе һәм физик әзерлегенә карамастан, һәр бала кызыклы стартларны оештыручыларга рәхмәтен җиткерде. Волейбол бәйрәме кебек чаралар күбрәк булсын иде дигән теләкләрен белдерде.
это очень красивый спорт. Очень хорошо, мне нравится. Я давно мечтала здесь побывать. Мне нравится вот эта мишка. Понравилось забеги, они очень интересные. И, в общем, соревнования интересные. Линия Хасеншина, Вадим Тарасов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Спорт түрі буларак бию 30 елдан артык үсә. Бию техникасы үсеш алган сайын композицияләр котлаулана бара һәм биючеләрдән югарырак спорт әзерлеге таләп ителә башлый. Спорт биюләрендә аларны яшь буенча балалар, юниорлар, яшьләр, өлкәннәр һәм сеньорлар категорияләренә бүлә башлыйлар. Безнең талантлы кешеләргә бай булган шәһәребездә дә сеньорлар категориясендә биюче пар бар. Алар турында алдагы материалда. Ачык кочаклау, ябык кочаклау – булар барысы да тангода профессиональ терминнар. Ләкин нәкъ менә алар Сергей Барков һәм Светлана Кузьминаны 10 ел элек кавыштыра. Алар әйтүе буенча танго фәлсәфәсе хыял һәм гадилекнең урта чигендә булган дәртле бию. И символизирует и отображает вот эту бурность всей нашей жизни человеческой. И иногда бывают всплески, ждешь долго, а здесь это через 2 такта. И учишься в них выживать. Әлеге биюдә партнерларның бер-берсен тыю усталыгы мөһим. Танго барлыкка килгән чорда бу биюдә сөйләшү, елмаю тыелган булган. Күз карашы һәм ирнәнең җиңел хәрәкәте генә рөхсәт ителгән. Ләкин хәзер бу кагыйдәләр бераз үзгәрә. И правила вы будете соблюдать, я думаю, обычного этикета. Обычного танцевального этикета уже никто не будет заморачиваться такими прям стройкими от А до Я правилами Кадигас, которые были в начале зарождения этого танца. Сергей белән Светлана төрле дәрәҗәдәге ярышларда шәһәребезнең данын яклап кына калмыйлар, үз осталыклары белән дә теләп уртаклашалар. Именно танго нам позволяет выразить свои эмоции, страсти, любви. Именно женское наше нутро, нашу... В общем, мы выражаем те эмоции, которые мы хотели бы выразить именно в этом танце. Здесь все, кто какие-то имеет комплексы, все раскрепощаются. Это новые знакомства, общение. И никогда не поздно начать заниматься в любом возрасте. Алсу Нуриева, Рамиль Базартинов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мен Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнуддинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.